Табигатьнең тавышларын туктап тыңлый торган, күкрәк тутырып һава сулый торган, һавага төбәлгән күзләрдән яшьләр тама торган вакыт җитте. Бу яз. Әйе, киткән кошлар кире кайта, матур төсләр өстәлә. Елның һәр фасылы матур булса да, нәкъ менә яз башкача инде. Нәкъ менә шундый бер кояшлы, җылы язгы көндә без Саба районының Мише елгасы буена урнашкан Явлаштау авылына килеп төштек. Инде менә авыл тарихына килгәндә, нәкъ шушы җирлектә яшәүчеләр үзләре сөйләсә дөрес булыр. Менә әйтегез әле, рәхим итеп, ничәнче елдан сез гомумән тарих белән кызыксына башладыгыз? Һәм менә әгәр дә авыл тарихына килсәк, ничәнче гасырдан башлана аның тарихы? Борынгыдан килгән риваятлар буенча, безнең инде монда 1600 елларда Бәймәш белән Миләш дигән ике кеше килеп урнашканнар. Һәм инде монда бит бөтен тирә-юньдә урман булган, кара урман, һәм Мише елгасы ага инде менә калкулыклар, таулар бит инде. Һәм инде алар монда яшәргә уңайлы икән дип инде шулай яши башлаганнар. Һәм менә исемен килеп чыгуы инде Явлаштау, менә Ябалдаш дип менә күрәсез, менә монда таулар инде, калкулыклар инде, бу яктан да менә шулай итеп ул Ябалдаш дигән сүздән Явлаштау дигән авылның исеме барлыкка килгән. Берселнең мәгълүматлар буенча инде монда инде 1898 елда 640 кеше яшәгән. Һәм инде монда иң беренче кибетне ача инде 1800 елларда Ажагулов Сайфетдин дигән кеше беренче кибет ачыла. Һәм менә аннары инде 1900 елларда инде Казаннан Юнусбай дигән кеше килеп монда кире эшкәртә торган завод ача инде. Ул завод әйбәт кенә эшләп китә. Шулай итеп инде монда халык игенчелек белән дә, авыл хуҗалыгы белән дә һәм промысллар белән дә шөгыльләнәләр инде. Билгеле илдә булган үзгәрешләр Явлаштау авылында читләп узмый. 1917 елга Октябрь революциясеннән соң авылның тормыш агымы кискен үзгәрә. 1928 елда коллективизация башлана, 29 елда 9 хуҗалыктан торган колхоз төзелә. Ел ахырына кадәр халыкның 40% колхозга керә. Колхоз рәисе итеп Халиуллин Шәйхи сайлана. 1925 елдан укый яза белмәүчеләрне бетерү буенча эш алып барыла. Мәдрәсә урынында башлангыч мәктәп ачыла. Беренче укытучылары Яхин Җәүһәр. 2 этажлы агач бинадан яңа мәктәпкә 1964 елда күчәләр. Инде сүз мәктәп турында булгач, әйдәгез аның бүгенге хәлен белеп чыгыйк. Исәнмесез, хәерле көн, Явлаштау Безнең 2022-2023 укуында Явлаштау орта мәктәбендә 72 укучы белем ала, аларга 22 югары һәм беренче категориялы укучылар белем һәм тәрбия бирә. Укучыларыбызга мәктәптә барлык шартлар тудырылган белем алу өчен укучыларыбыз төрле конкурсларда, конференцияларда катнашалар һәм уңышлы катнашалар. Район, республика фән олимпиадаларында шулай ук нәтиҗәләребез бар. Укудан тыш мәктәбебездә спорт, бию, театр, остакуллар, туганякны өйрәнү түгәрәкләр эшләп килә. Аларга балалар, укучылар бик теләп йөриләр. Каникулларда укучыларыбыз мәктәп яны кышкы ял лагерында ял итәләр. Югары класс укучылары хезмәт лагере оештырылган. Безнең максатыбыз укучыларны белемле, хезмәт сөйчән итеп тәрбияләү. Әнкәм сүзе белән ачылган телем минем. Син бирдең миңа ышаныч, кичкән дә белем илен. Сез матур, шиксез ягымлы, җирләрнең һичбер гүзәл урынына да алыштырмам туган ягымны. Кадерледән дә кадерле, туган үскән ил генә, чит-ят җирләр күп булса да, туган җирем бер генә. Мәктәбебездә 2002 елдан бирле туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Музеебыз яшь кенә булса да, 200-дан артык экспонаты бар. Бүген көндә дә ул үз эшен дәвам итә. Без аны берничә бүлеккә бүлдек. Мәктәп тарихын, тормышын чагылдыручы бүлек, Бөек Ватан сугышы тарихы бүлеге, Явлаштау һәм Мишабаш авыллары тарихы бүлеге. Ә инде киләсе бүлек Татарстанның атказанган артисты һәм безнең мәктәбебездә әтисе директор булып эшләгән Шамил Бариевка багышлана. Явлаштау авылы урамнарыннан узабыз. Менә бу Шамил Бариев урамы. Монда искиткеч матур йортлар, биек капкалар, Борынгы йортларда бар, бүгенгеләре дә искиткеч матур күренеш. Менә авыл үзәгендә урнашкан мәчет хакында аерым сүз.
Аңа инде 100 елга якын. Беләсезме, тарихтан күренгәнчә, 1928 елны мәчетнең манарасын кисәргә уйлаганнар. Хади Хаҗиев дигән беренче комсомол бу авылның аңа шундый буйрык биргәннәр, авылның мәчетнең манарасын кисәргә. Ул кайтып үзенең әти-әнисенә җиткергән бу хәлне. Әтисенең сүзләре: "Әгәр дә син мәчетнең манарасын кисәсең, мин чыгып асылмам" дигән әтисе. Бу сүзләр аның йөрәгенә бик каты тигән. Һәм ул ничек итсә иткән, бу мәчетнең манарасын кистермәгән. Шуннан соң әлеге мәчет бәлки бу районда бердән-бер манарасы киселмәгән һәм зур тарихны били торган мәчет. Бүгенге көндә ул архитектура һәйкәле. Аллага шөкер, мәчетебез гөрләп эшләп тора. Көн сайын ифтарлар уздырабыз. Көн сайын таравахка йөрибез. Яшьләр дә, бар да, хатын-кызлар да. Аллага шөкер, бүгенге көндә бу шундый мәчеттә гөрләп торабыз, эшләп торабыз. Авылыбыз бик бердән безнең. Элегелектән шушындый динле халык яши безнең авылда. Мен бик рәхмәтле шу авыл халкына. Төрле вакытта, төрле авыр вакытларда бер-беребезгә дә шул кадәр ярдәмләшеп яшибез. Үлем китемнәр булганда, җиназа намазларында бөтен авыл белән кубып бергә башкарабыз. Аллага шөкер, мин бик рәхмәтле бүгенге көнебезгә, бүгенге яшәешебезгә. Алла бирсә, яңа мәчетләрдә төзергә планлаштырабыз инде. Шәт иншалла булыр ансы да. Әмма бу бит 100 еллык мәчет. Бу 100 еллык мәчет, монсы тарих булып калачак инде моның. Киләсе буыннарга да безнең мәчетебез бөтен районда бердән-бер манарасы киселмичә калган мәчет бит ул. Аллага шөкер. Авылыбыз бабайларына, әбиләренә без бик рәхмәтле, безгә шушы мәчетне саклап тапшырганнары өчен. Бездән соң да балаларга, оныкларга шушы мәчетнең игелеген күреп, яңадан яңа буынга дини салаклар биреп яшәргә насыйп итсен. Амин. Шулай булсын өчен авылда иманлы, ак әбиле гаиләләр булу мөһим. Яулаштау авылында андый гаиләләр бар. Шушы авылда туып үстем инде. 29 ел гаилә кырып, 3 бала үстереп, әни белән бергә матур итеп яшибез. Үз нигезегездә. Үз нигезебездә яшибез. Улыбыз Исафны өйләндердек инде, тормыш кырды. Икенче кызыбыз Рафида. Төпчек улыбыз Ифар белән бер йортта яшибез. Менә мин 4 улым, bir kızımны үстердем. Elhamdülillah şükür. Менә иң төпчек улым шушы инде. Бөтенесе хезмәт иттеләр. Elhamdülillah şükür. Мин шулар белән бик горурланам балакаем. Аллага шükür. Бик таза сау үстеләр балаларым. Һәммәсе дә урын алдылар. Арсыда әйбәт яшиләр. Без бик әйбәт яшибез. Уныгым да Аллага шükür. Иләнеп менә яңа тормыш кырдылар, бергә тату яшибез. Әлбәттә, кичкәнә чактан менә мин хәтерләгән вакыттан ук әби 5 вакыт намаз укып, шавразалар тотып, динебезне булган этик фарыз гамәлен үтәп, шунда безгә ул гамәл белән күрсәтте һәм әлбәттә инде безгәдән аңлатты. Кич белән дәгән төрле этик пәйгамбәрләр тарихларын сөйләп, дуалар өйрәтеп, ашаганнан соңдан дуалар өйрәтеп, менә шушы кичкәнә чактан сеңдереп, этик безне өйрәткәне күңелсен калгандыр ди күрәмсең. Әлбәттә инде ул үрнәк кенә дә түгел, миңа калса әтиянең тәрбиясе дә гендер. Без бит бары менә теге әтияниләр белән яшәш, аларга шөкер икебезнең дә менә әтияне исән сау, зур гомерле булсын әлбәттә теләк шул гына. Аларның менә шушы гаиләдә яшәүләре безнең өчен чынлап үрнәк булды һәм әтинең әнигә карата, әнинең әтигә карата һәм гомумән аларның безнең балаларына карата һәм өлкән кеше менә әбигә, әниләренә карата хөрмәтләрен күреп, аларның шушы теге гамәлләрен күреп тиятик, бездәген үзебезгә алып, һәм әлбәттә инде менә шуларның безгә өйрәтеп калдырганнарын, тәрбияләрен без үз арада кулланабыз. Әти-әни инде ул без кичкенә вакыттан без туганнан бирле безгә нинди мөгаләмәдә булсалар, хәзергә кадәр алар безне шулай тәрбиялиләр. Һәм мин хәзер бит инде читтән күзәтәм абыйларның да гаиләсен. Монда бит әле безнең киленнең кайнанасының кайнанасы да бар. Димәк мин тагы да күбрәк тәҗрибәдә туплыйм үземә. Киләчәккә инде колагыма китап куярга кирәк барысында. Әнинең килененә булган мөнәсәбәтен күреп, киленнең йомшаклыгын күреп, үземә күпмәдә булса киңәшләр һәм дәрес алып барам. Аллаһка шөкер, шушы тулы гаилә булып яшәгәндә һәм буыннарны саклаганда мин әле өметләнәм, үзем дә менә Аллаһ бирсә кияүгә чыккач, әти, әни кебек, абыйлар кебек иманлы гаилә булып яшәрбез дип. Шундый өмет бар инде. Үзендә шудан соң кияүгә чыгачаксың. Аллаһ бирсә шанам инде, менә үзендә иманлы кешене эзлим инде, сайранам.
Дөрес, безнең тапшыру аша күреп танышучылар байтак, һәм без моның белән бик горур. Аннан һәр кергән йорттан без үгет нәсихәт алып, хәер догада булып китәбез. Бу йортның ак әбисе безгә мөнәҗәт киләде, ә килен исә татар гаиләсенә хас тәмле ризык хәстәрләде. Безнең якларда бик яратып пәхләвә әзерлиләр. Моның өчен безгә кирәк була он, сөт, кибет каймагы, эретелгән сыер мае, разрыхлитель һәм бер шүметем генә туз. Булар барысын да бергә кушып, камыр басабыз. Онга разрыхлитель салып, әйбәтләп бутыйбыз. Безнең камырыбыз әзер. Хәзер бу камырны 4 кисәккә бүлеп, 4 җәем җәябез. Җәемебезне җәйдек. Җәемебез ни кадәр юқарак була, шул хәтлек әйбәтрәк. Хәзер пәхләвәбезгә сироп ясыйбыз. Моның өчен безгә кирәк була 200 мл су һәм 250 грамм шикәр комы. Шикәребез суда эреп беткәч, күбекләнеп чыккач, кайнап чыккач, аңа бал кушабыз. Менә җәемебез әзердә булган, кипшереп тә киткән. Хәзер 3-4 сантиметр иттереп бөгеп чыгабыз. Җәемебезнең уртасына килеп җиткәч, кисәкләребез таралып китмәсен өчен кырый-кырыйларына су тидереп чыгарга кирәк. Менә безнең шундый рулет килеп чыга. Хәзер кисәкләргә бүләбез. Шундый кисәкләр барлыкка килде. Хәзер матур итеп ипләп кенә шайтып ачабыз. Чыккан кисәкләрне алдан җылытып куелган майда кыздырып алабыз. Пәхләвәләребез кызарып, матур итеп пешергә тиеш. Пәхләвәләребезне сиропка манчыдык. Хәзер без аны матур итеп тәлинкәгә тезәбез. Пәхләвәләребезне тагын да матурлап җибәрү өчен әстерхан чикләвегә сибергә була. Шундый матур да, тәмле дә ризыгыбыз әзер булды. Сез дә шушы рецепт белән пешереп карагыз, чәйләрегез тәмле булсын. Без Татарстан Республикасының Саба районы Яулаштау авылында. Авыл зур түгел, яшьләр күп, димәк киләчәге бар. Яшьләр авылда калдыру максатыннан инде менә безнең сул якта күреп торасыз матур кызыл өйләр. Монда безнең 8 үй салынды. Булар инде безнең дәүләт программасы, аретный үй программасы буенча эшләнгән өйләр. Бу өйләр инде безнең бөтенесе дә авылда калган яшь белгечләргә килеп эшләүче яшь белгечләргә тапшырылды. Шулай ук инде безнең авылда яшьләргә һәм инде өлкәннәргә дә спорт белән шөгыльләнергә хоккей площадкасы бар. Һәм инде менә монда безнең футбол площадкасы бар. Шулай ук инде ел дәвамында безнең спортзал эшли. Клуб бинасында инде безнең шулай бильярд залы бар. Яшьләр, өлкәннәр ел дәвамында шушы спорт корылмаларында шөгыльләнәләр. Яулаштау авылы безнең инде Мишә буенда бик матур җирдә урнашкан. Бүгенге көндә инде авылыбызда 343 кеше яши. Бездә халык терлекчелек, игенчелек белән шөгыльләнә, эш бирүче оешмалар булып инде бездә Саба җәмгыятенең Яулаштау бүлекчәсе, бюджет оешмалары, менә күреп торганыбыз мәктәп эшләп килә 11 еллык, шулай ук балалар бакчасы бар. Безнең балалар бакчасында бүгенге көндә 13 бала тәрбияләнә. Балалар бакчасы 1983 елда ноябрь айыннан эшли инде 30 ел, 40 ел. Мин үзем шушы балалар бакчасында 30 ел тәрбияче булып эшлим. Орта педагогик килиятен тамамлаганнан соң шушы туган авылыма тәрбияче булып кайттым. Минем әти-әнием, әби-байларым шушы Яулаштау кешеләре. Балаларны бик яратам. Туган авылымны бик яратам. Кешеләрне бик яратам. Яратмасаң, монда балалар белән эшли алмас идем. Хәйбигә тату кәзә белән Некәтә кофта ясадан
Sen ben say. Sakansik. Kezahmet kız. Sakansik. Enkay. Min opa. Abi baba hem bebesi. Biz ide biz şidev. Biga şey. Biga yoklay. Ana hizmeti de bak. Yeni çıkan yoldan saklıyor. Kıyar kılemiyorum yaşayan çımar bugün. Bugün anira beylemine şuna kumar şart benim. Beyrem bugün beylendim. Baktın ya belirtirsin. Ni beylemiklerine kitebettirsin. Açıdaklıktırsın. Менә шундый матур киләчәге бар авылның. Балалар үзләренчә аралаша, аларны аңлап, яратып тәрбияләгән апаларына рәхмәт укып, кабат табигать тавышына чумдык. Хатирәләр барлыйбыз. Хәтер яшәгәндә халык яши. Менә Яулаштау авылында бик үзенчәлекле һәйкәл эшләнгән. Һәм аны шушы авыл егетләре, Әхмәтовлар гаиләсе эшләткән. Ул бик үзенчәлекле. Менә андагы сүзләрдә мин хәтерлим, мәсәлән, мин горурланам. Һәр хәлдә аның үз йөзе бар бу һәйкәлнең. Шулай бит. Менә әгәр дә инде авылда Бөек Ватан сугышында катнашкан, һәлак булган кешеләр турында сүз алып барсак. Сугышка фронтка киткәннәр 187 кеше. Бу инде бит авыл зур түгел, безнең бу инде һәр йорттан иратлар инде һәр йорттан чыгып киткән дигән сүз. Һәм менә шуларның 120 кеше шулар арасыннан алар инде фронтта һәлак булып калган. Менә мин горурланам дигән менә бу безнең бу якта инде мемориалда безнең инде бу сугыштан инде исән-сау кайтып үлгән безнең ветераннар, чөнки безнең инде хәзер әйе безнең исән ветераннарыбыз калмады бит инде. Менә бу якта безнең мин хәтерлим дигән бу якта безнең бар бит инде. Менә исемлек бу инде дөрестән дә сугыш кырында ятып калган кешеләребез. Без ул турда инде китапларга менә материаллар әзерләдек инде. Аллаһы бирсә инде киләчәктә ул исемлекне, ул китапны чыгарыбыз дип өмет итәбез инде. Булыр, чөнки авылда булдыклы кешеләр яши. Гомумән, татар авылларын яшәтүче, үстерүче аның халкы. Билгеле инде осталар булса авылда бигрәк тә күңелле. Менә хәзер без бакчачылык белән шөгыльләнүче гаиләдә һәм Ринат абый бүген үзенең байлыкларын безгә күрсәтәчәкләр. Бакчачылык дигәч, ул бит инде шундый күп әйберләр үстерүчене күз алдына китерәм мин. Менә нәрсәләр үсә? Ана теге узанга кадәр менә бу яклар чәчәк зонасы. Менә без бит иң беренче өйә башлыйбыз бакча өчен. Урлыкларны чәчеп, рассадалар булдыра башлыйбыз бит. Менә помидорлар, мәсәлән, бурычлар, карбызлар, хыярларны теплицага күчерә торганнарны өйдә үстерә башлыйбыз. Менә бакчачы буларак сез нинди ниләр киңәшләр биререгез безнең тамашачыларыбызга? Ничек дип әйтәм инде? Менә иң беренче җирне карарга кирәк. Чөнки бакчаның бөтенлеге аны җирдә хикмәте. Җирне сыйласаң, ул сине сыйлый инде. Барбыр бакчаның яме булсын өчен, бәлки менә әйбәт уңыш булсын өчен, тагын нинди үзенчәлек, тагын нәрсә кулланасыз? Нәрсә кулланасың дип, менә мин монда агачлар үсә бит име? Агачларга минем кошлар килеп сайылар монда. Алар сайрагач инде ничек түзәсең җырламыйча? Менә шуңа күрә. Әйдәгез безнең тамашачыларыбызга да бер җырыгызны бүләк итегез әле. Qarılığan qara bula, bürülüğün qızıl bula, yarılarını yatılar olsa, Күңелгә яра була. Менә нинди моң иясе. Гомумән, бу авылда җырлы халык яши икән. Ятылар олса. Безнең мәдәният йорты 1973 елда төзелгән. Аңа беренче тапкыр ремонт булган инде, әмма соңгысы 2017 елда булды. Акташ төзелеш компаниясе килеп эшләде бу ремонтны һәм бик яхшы ремонт ясадылар. Менә шу матур клубларда, мәдәният йортында эшләп ятабыз. Клубыбыз гөр килә Аллаһ шөкер. Безнең өлкәннәр белән
Хәзер менә озакламый 27 ел була Канәфер фольклор ансамбле эшли. Бик теләп йөриләр өлкәннәребез, җырлыйлар да, бийләр дә, матур итеп күренешләр дә әзерлибез. Театр түгәрәгез тамаша исемендә йөри инде, тамаша театр коллективы. Монда да безнең өлкәннәребез дә бар, яшьләребез дә бар. Яшь талантлар түгәрәгеннән бу елдан гына эшли башладым. Коллективыбыз бик яшь. Яшь булуына карамастан да, балаларыбыз бик тырыш, бик уңган. Үзебезнең элеккедән килгән гореф-гадәтләрне буыннан буынга тапшырасы килә бит. Балалар да бик теләп шушы эшкә алындылар. Эшебезнең нәтиҗәсендә күренәдер дип уйлыйм. Тагын бер күркәм күренеш бар монда. Авыл яшьләре яшьләр җыелган җирдә дигән төркем булдырганнар. Менә инде без 2018 ел башыннан бирле шулай җыелабыз. 10 февраль көнне без Туфан Миннуллинның кулъяулык әсәренә нигезләп спектакль тәкъдим иттек. Ошап китте бит бу безгә. Тамашачыларыбызның, үзебезнең авыл халкының килгән кунакларның шушы җылы энергетикасы безне шулай кабул итүләре бездә шундый рух барлыкка килде, рухландырды, илһамландырды. Һәм менә инде 5нче сезонга кадәр шулай җыелабыз. Без инде төркемдә 12 кеше, 6 егет, 6 кыз. Менә шушы спектакльләргә әзерләнү өчен махсус барлык эшебезне ташлап, инде рухланып, йөгереп, ашыгып кайтып җитәбез атна ахырында. Менә хәзер соңгы сезоннарда инде кичкенәрәкләр дә безгә кушыла башлады. Безнең дәвамчыларыбыз дип әйтергә кирәк, бусы безне бик тә шатландыра. Безне берләштерә торган нәрсә ул ихласлык дияр идем мин. Без менә үзебез өчен эшлибез. Беренче чиратта ул безгә ошый. Ниндидер кирәк булганга түгел, күңелгә кирәк булган өчен эшлибез без аны. Һәм менә шушы берләштерә торган ихласлык, менә шушы хисне безнең авыл халкы да сизә, тамашачылар да сизә, шуңа күрә алар безгә тартыла. Нигә әле менә безгә тартылучылар булганда эшләмәскә ди, шушы төркемне алып бармаска ди. Шуңа күрә мин киләчәктә әлбәттә инде бу төркемне безнең чәчәк атылын күрәм, һәм менә Илүзә әйткәнчә инде дәвамчыларын күрәм, киләчәк буынын күрәм. Шуңа өметләнеп иҗат итеп ятабыз инде менә. Әйе, гүзәл табигатьле урында яшәүче Яулаштау авылы көн сайын үсә, бизәлә. Аны халкы бизи. Бу урында шушы авылда яшәүче, аны үстерүгә зур өлеш кертүче шәхес, эшмәкәр Әхмәтов Васил Габдылгаян улы белән таныштырсак, дөрес булыр. Бер вакыт бүтән күлләрне арендага бирә башладылар да, без инде яшьрәк чагыл чагында, инде яшьрәк дип инде бер 15 ел элек күлләрне алдык арендага, бик матур җир. Алгатыгам итем балаларга дагын бер перспектива булыр дип, шушындай эшкә тотындым. Монда сабантуйлар уза инде, ял итәләр, киләләр кешеләр, җәйкене палаткалар белән дә киләләр. Күпмедер кешегә сез эштә биргәнсез авыл халкына. Әйе. Минем булай төп монда шәүче 4 повар бар инде. Аннан соң нанимайтам инде, авыл кызлары основном официанткалар инде. Әзерәк булса да яшьләргә шурны булыр дип, алга таба может теге дискотека уздыра торган җирләрне ясап булыр. Менә шул яшьләр өчен дә. Яшьләр өчен дә булачак әйе. Авылыбызны нинди итеп күрәсегез килә? Авылыбызны матур итеп күрәс килә, чиста, матур. Үземнең авылдашларга исәнлек, саулык һәр барчасына матур итеп яшәргә язсын инде. Була шундый мизгелләр сүзсез каласың. Бәлки менә бу нәкъ шул очрактыр. Халкым барсын да сөйләде дә, күрсәтте дә. Рәхмәт сиңа, халкым.